Yüзүнөн тынычлык, эшкирсезлек балкыган Нәсима апаны авылда яратып матур апа дип йөртәләр. Шин татар хатын-кызларына гына хас булган пөхтәлек, самимилек, сабырлык ярылып ята аның йөзендә. Тормыш иптәше Фуат белән 3 бала үстергән апа кул эшләренә дә бик оста. Бик яратадыр, менә күрше кызлары миннән урак апалар дигән кебек шигәләр иде. Менә шул вакытта инде минем дә шигәсе килеп, шулардан күчереп алып, әнкәйдән җылы-җылы чүпрәкләр, ул вакытта бит әле 60нчы елларда чүпрәкләре дә, ниләре дә, җипләре дә дефицит әйберләр инде. Шулай да әнкәй инде миңа каршы килмәде инде, бәләкәй генә чүпрәкләр бирә, башта шул җаулык кебек әйберләр генә, шундый вакларны гына яңадан инде үзебез үсә башлагачтан бер-беребез белән ярыша-ярышабыз бит, 3 кыз бер иштан үстек инде. Апалар да бар инде, апалар да шигәдер. Яратып эшлиләр яшьтән ул теге иң эшни булган инде бу соңгы аналарыннан иң старший булгач инде ул бөтенлегә сеңлеләренә өйрәткән, үзе дә өйрәнгән. Вообще кешедән күреп кенә үзе шөгыльләнгән инде. Любой нине хәзер вакытта да любой эшне дә эшли ул, любой вопросны да решает та. Мәтрә улы кызы Салавыз Мухана авылына килен булып төшкәч тә мәктәптә яратып башкарган һөнәрләрен онытмый, шигә бәйли тегә. 3 баласына да беркемдә дә булмаган кием салым бәйләп кигертә ул. Фуат абый хуҗалыкта ветеринар табиб булып эшләсә, Нәфисә апа баш икътисадчы була. Аруланнарны яйканы икәүләп нитәбез. Кайда монда чокыр да бар, чокырларда да урманнардан илеккә баргач та җыябыз. Һәр вакыт киптереп уже нитеп шырмага куябызга кирәк чакта ала инде шул ниләрне. Һәр бер бар, исеме язылган. Балаларын башлы күздә иткәндә кызлары белән бергәләп Пармендәр тышлыклары тостымалар шигән Нәфисә апа. Күптән түгел Гомер юлым исемле китабы да дөнья күргән аның. Ике якның да нәсел нәсәбен барлап яшәүче гаилә бик матур һәм үзенчәлекле итеп шәҗәрәләр дә ясап диварга алып куйган. Шәҗәрән инде үзем дигән кебек үземнең балалар өчен үзем эшен эшләдем. Чөнки әткәй исән чакта ул миңа әткәй без бик хәтерле Сафитулла. Исемне әткәем бик хәтерле иде. Мин 98нчы елда әткәй 15 ел инде яшьтән үк ни булды. Бик күзе әйбәт күрмәде аның. Шулай булса да инде соңгы 15 елдагы сукыр калды инде ул. Әнкәйне тәрбияләде. Әткәй гомер буе колхозда эшләде инде ул 70 яшенә кадәр. Күңелен сафландырып хаҗда да булып кайткан Нәфисә апа, күңеле гел изгелектә булган райондашыбыз якыннарының сәламәтлеген кайгыртып дару үләннәре дә әзерли. Сафланып кайтасың. Яңа туган бала кебек булып кайтасың. Әле башка хуҗга барган кешеләр сөйләгәндә бик ышанып та бетмисең аңа. Анда синең бөтен хәсрәт борчуларың бетә, дөнья ваклыкларыннан үскәрәк күтәреләсең. Мәрхәмәтлерәк булырга тырышасың. Ул хаҗдагы миллионнаган 5-6 миллион кеше арасында синең дә булуың белән инде син анда бердән горурланасың, икенчедән теге үзеңне ирексездән гыйбадәт кылганнан, мәчетләрдә булганда ирексездән шул кадәр кеше арасында үзеңнең дә булуыңны итеп, ислам диненең шул кадәр көчле икәнен күреп, ирексездән күздән яшьләр аган. Бер елдан 50 ел тола безнең яши башлаганга, 2 биянай белән торды. Шундый авыз семья белән иттек. 3 баланы семьялы иттек. Инде шулай безгә шуннан да бәхетле ни кирәкми. Мин бу дөньядан канәгать. Иң зур бәхет якыннарының исән-сау сәламәт булуында ди Нәфисә апа. Бу чыннан да шулай бит. Шиккән тастымаллары бәйләгән эшләнмәләре аның кадерле кешеләрен ел әйләнәсендә йөрәк җылысын тоеп яшәтәдер мөгаен. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.